Асхаддинова Язиля Хажи Ахмет кызы, Киров өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Россия Федерациясының төрле төбәкләрендә чәчлеп яшәгән татарларбыз. Без шуның өчен дә икеләтә бәхетле дип үзебезне саныйбыз. Ни өчен дигәндә, безнең ике ватаныбыз бар. Берсе аның безнең үзебезнең туып үскән, монда көн күреш итә торган үзебезнең ватаныбыз. Ә икенче безнең тарихи ватаныбыз, ул безнең Татарстан Республикасы. Безнең Татарстан Республикасының аның баш каласы Казан. Без Казанның белән горурланабыз, Татарстан белән горурланабыз. Аның даны инде безнең илдә генә түгел, бөтен дөньяга билгеле. Аның матур күренешләре, искиткеч матур. Без килгән саен аның белән горурланып, ләззәтләнеп шушы күренешләрне белән үзебезгә бер тем алып йөрибез. Ә инде без Киров өлкәсе татарлары бу символларга килгәндә һич шиксез бу 200 сумлык банкноталарда Казан кирмәненең рәсеме булырга тиеш дибез. Ни өчен дигәндә, әни өчен соң әле безнең татарларда шул дөньяда икенче урында торып, менә шушындай зур эшләр белән танылган дөньяга татарларның ни өчен алар менә шушындай хукукка лаек түгел? Мин уйлавымча, һич шиксез без лаек бу банкнотада Казан кирмәненең рәсеме булганына. Башкалабыз өчен тавыш бирик, Казан